син аны тотырга тиеш, тотмасаң гынахлы буласың. Әҗәткә акча алырга ярамый дигән җир юк. Музыка ярамый. Сез җырчылар бүтүнегез гореть вам в аду. Туктагыз әле, тынычланыгыз, мин бит сезнең дошман түгел. Рамазан ул курслар дип әйтәбезме? Ул тренинг дип әйтәбезме? Ифтар ул хәерчеләрне ашату түгел. Мин бүгендә Талат Закишның да кайбер җырларында вагазлар ишетәм. Без бит Рамазанның куллары түгел, Аллаһның куллары инде. Сәхәр ашау уразаның шарты түгел. Безнең хакыбыз юк, намаз укымыйсың икән, ураза тотма дип әйтәм. Сәлам, бу маршрутка проекты биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын, бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм шәһәр буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Бүген бездә кунакта Идел, Калвахит районнары имам-мөхтәсибе, Алтан мәчете имам-хатибы Йосыф хәзрәт Дәүләтшин. Исәнмесез? Сәлам алейкум. Безнең тапшырыгыбыз маршрутка дип атала һәм гадәттә без чакырылган кунакларыбыз тәкъдим иткән маршрутлар буенча кичкенә генә сәфәр кылабыз. Бүгенге чыгарылышка мин үзем өчен шунда ике максат куйдым. Беренчедән сезнең маршрут буенча үтәргә, ә икенчедән инде дингә кагылышлы, Рамазан аена кагылышлы үземә кызык булган һәм минем яшьтәшләремә кызык булган сорауларга җавап табырга. Бисмилlah, Аллаһка тапшырдык. Рамазан айы гадәттә ураза тоту белән ассоциацияләнә. Моннан тыш Рамазан айы турында нәрсә белергә кирәк? Рамазан дигәч, аның төп гыйбадәте ураза. Шуңа күрә күп кеше ураза дип күз аллый шундук. Нишен ураза беренче килә, чөнки Рамазанның уразасы ул башка уразалардан аермалы буларак, ул бөтенләй башка дәрәҗә. Ул хәтта исламның менә бу 5 баганасының берсе ураза дип килә икән, ул Рамазан уразасы килә. Ни өчен? Чөнки без мөселманнар пәйгамбәребезнең үрнәгендә әле дүшәмбе көндә тоталабыз ел буе. Атна кич пәйгамбәребез тоткан, аннан изге Ашура көне бар, Гарафа көннәре бар, Шәввәл аеның 6 көне бар. Ләкин аларның бөтенесен кушсак та, ул Рамазан аендагы бер көн уразаны да алыштыра алмый, чөнки менә ул дини телдә Рамазанның уразасы фарыз дип атала. Фарыз ул мәҗбүри дигән сүз. Әгәр дә синең күңелеңдә иманың бар икән, саулык, сәламәтлегең бар икән, син аны тотырга тиеш, тотмасаң гынахлы буласың. Менә шуңа күрә беренче чиратта ул ураза дип әлбәттә килә инде. Ләкин Рамазан ул ураза айы гына түгел. Рамазан ул изгелекләр айы. Аллаһы Тәгалә ел әйләнәсендә кайбер көннәрне безгә аерып бирә һәм ул көннәрне изге, бәрәкәтле итә. Ни өчен? Без шул көннәрдә изгелекне күбрәк кылып, күбрәк савап җыеп калырга, Аллаһның күбрәк рәхмәтен алырга һәм гынахлардан арынырга. Менә ел әйләнәсендә ул карасак изге Ашура, Гарафа көннәре. Әгәр дә айларны алсак, Аллаһы Тәгалә айлардан тулы ай Рамазанны бирә. Атна дәврендә, мәсәлән, җомга көн изге. Бу ни өчен? Кеше көн сайын ул бер туктамый изгелек кыла алмый. Кешегә бераз гына ял итәргә кирәк, кешегә бераз гына тынычланырга кирәк. Илдә дә бит бар, әниләр көне куялар. Без инде көн сайын әниләрне яратабыз. Ә ул көнгә ничектер башкарак карый кешеләр. Менә шуның кебек, менә бу айда аеруча күбрәк изгелек кылып калырга дип Аллаһы Тәгалә шайтаннарны да бугаулаган. Менә без шушы Рамазанда ураза тотудан тыш төнге намазларны укыйбыз. Ул инде таравих дип атала безнең динебездә. Аннарысын бик күп садака бирергә тырышабыз. Кайбер китапларда хәтта килә пәйгамбәрнең шундый сүзләре дә 70 мәртәбә савабы артыр дип. Мәсәлән, ураза тотабыз дибез, ләкин намаз укымыйбыз. Ул вакытта ураза саналамы? Дингә әле ул кадәр якын булмаган кеше менә уразага керергә ниятли, ураза тотып карый, ләкин ул менә 5 тапкыр намаз укуга әле күнекмәгән, аның бөтен тәртибен дә белмидер. Мин имам буларак, әлбәттә, намаз укымасагыз да була, ураза гына тотыгыз дип әйтә алмыйм. Ни өчен? Чөнки исламның 5 баганасын алсак, иң беренчесе иман. Аллаһы Тәгаләгә иман китерү, фәрештәләргә, кыямәткә, пәйгамбәрләргә. Аннарысын икенче урында намаз килә. Намаз уразадан өстәрәк.
Ләкин бүген кемдер сіз әйткәндәй әле намазга басып килеп җитә алмаган, иншалла килергә насип булсын. Ләкин ураза тотырга теләге бар. Безнең хакыбыз юк, намаз укымыйсың икән, ураза тотма дип әйтергә. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә нәрсә ди? Фаттакуллаха мастататум, булдыралганча миннән куркыгыз ди. Бүген кеше ураза тотып карый икән, тотсын. Дөресен әйткәндә, менә минем тәҗрибәм күрсәтә, шушы Рамазан аеның изге мөхитендә, шундый бәрәкәт аенда уразалар тотып кеше намазга да кирип китә. Намазның әһәмияте бик зур динебездә. Чөнки ул синең Аллаһ белән араңны төзү. Ләкин кеше изгелеккә омтыла икән, безнең хакыбыз юк кешене изгелектән мәхрүм итәргә. Аллаһ япмаган ишекне безгә ябырга ярамый. Хәзер балалар да ураза тота. Ничә яшьтән ураза тотырга кирәк һәм балаларның ураза тотуы ниндидер мәгънәгә иеме? Әлбәттә, кеше бәлиғ булганчы, аңа әле дини вазифалар мәҗбүри дип без әйтә алмыйбыз, чөнки аңа гөнаһ язылмый. Ләкин Пәйгамбәребез үзенең бер хадисендә балаларыгызны намазга иретегез 7 яшендә диде. Менә шушы хадистән чыгып, галимнәребез нәрсә диләр? Уразаны да без шушы яшькә кертәбез диләр. 7 яшьтән баланы иретә башларга кирәк ураза тотырга. Әлбәттә, мәсәлән, җәйге чорда 17-18 сәгать ул балага зыян китергә мөмкин. Шуңа күрә кыш көне бәлки уразалар тотырга була. Аннары соң, мәсәлән, без үзебезнең өйдә балалар белән башта илегә хәтлек сәхәр ашый идек. Көндезге 12-гә кадәр бала безнең сәхәр ашый. Ул инде сәхәр вакыты лыкчан тамам. Ләкин иле намазыннан соң ул ахшамга кадәр менә олы кешеләр кебек ураза тота инде. Мин ураза дип шулай. Һәм иң кызыгы бала өчен ул олылар белән бергә ифтар ашый. Ул инде үзен менә мин дә шундый зур үскән дип, шулай өлгергән сайын ул үзе әйтә башлый, мин сәхәргә дә торам дип. Бу инде күбрәк тәрбия ягына. Тәрбияви, бу тәрбияви яктан, чөнки кешегә анда 13, 14, 15 яшь тулды да, ул бер көндә дини булып китте, алай булмый. Шуңа күрә кичкенәдән аны тәрбияләргә кирәк, ул үзе шул әйбергә килсен өчен. Уразаны көн сайын тотмыйчам да көн аралаш дейік мен инде бүген тутасым килә, бүген моңа кәйф бар, эртәгә кәйф юк, тутмыйм әле дип, бу эшкә шулай караучыларга нәрсә дип әйтерсез? Кешенең сәламәтлеге аңа бирмәсә ураза тотырга. Әгәр дә ул юлчы булса, мәсәлән, катлаулы сәфәрдә, әгәр дә ул әйберләргә туры килмәсә, бу гозерле кеше саналмый. Шуңа күрә ул асылда инде һәр көнне тотырга тиеш. Һәр көнне тотырга тиеш. Мәсәлән, безгә инде әйтәләр, ярый монда башта 3 көн тотса, уртада 3 көн тотса, ахырда 3 көн. Бу бик популяр фикер. Әйе, без алай ярый дип әйтә алмыйбыз. Бер хәзрәт шулай истәп тә куйды. Ярый, башта 10 көн тотса, уртада 10 көн, ахырда 10 көн. Без алай ярый дип әйтергә хакыбыз юк. Чөнки Аллаһ Тәгалә һәр көнне диде. Ләкин кемдер башлап җибәрер өчен татар күрмишәммәс ди. Менә тәмин татып карыйм әле дип, кемдер эшләп карый икән, без юк эшләмә дип әйтергә дә хакыбыз юк. Гыйбадәт шундай бер инде, гыйбадәт, беләсезме, менә 5 намаз булсынмы, кешенең тоткан уразасы булсынмы, ул монитор. Әлек бит инде безнең өстәл астында системный блок тора, шулай бит, һәм монитор. Менә бу системный блок ул кешенең Аллаһка булган иманы, Аллаһка булган мәхәббәте. Без имамнар беренче чиратта кешеләрнең иманы белән эшләргә тиеш. Алар Аллаһ Тәгаләне яратырга тиешләр. Ничек яратырга? Урыслар әйтә, сердцу не прикажешь ди. Шуңа күрә аның үзенең ысуллары бар. Аллаһның ниғмәтләре турында сөйлибез. Аллаһ бит Коръәндә үзе турында бик сөйли. Ул сөйли, ничек итеп иртә белән кояш чыга. Анда табигать дәресләре, анда астрономия дәресләре, анда океаннар, диңгезләр турында бик күп мәгълүмат, таулар турында, урманнар, агачлар, хайваннар дөньясы. Ничек Аллаһ шуларны сөйли? Без күрергә тиеш һәр бер әйбердә Аллаһның ниғмәтен. Аллаһның әмере булмаса, бер буыныбыз да бөгелми. Пәйгамбәрбез әйткән бит, һәр бер кешенең тәнендә 360 буын бар дигән. Уларның һәр берсенең садакасын бирергә тиеш, изгелек итеп. Кемгәдер сәлам бирде, менә монда бер галочка барлыкка килде. Әнисенең шалтыратып хәлен белде, тагын шул 360 изгелек. Шуңа күрә кеше Аллаһны ярата башласа, аның Аллаһ өчен нәрсәдер эшлисе килә башлый. Менә әни кеше бит баласын яраткач, әнигә бит аңлатып утырырга кирәкми, син инде балаңны шулай карарга тиеш бит инде,
киемнәрен юып торырга тиеш дип. Әни ярата эшли. Менә шуның кебек Аллаһны яратсак, намазда укыйсы килә, уразаны да калдырасы килмәй. Аллаһны яраткан байлар садакаларын да бирәләр, чөнки беләләр, Аллаһ бирүчене ярата, бирүчегә күбрәк бирә. Менә шуңа күрә монда монитор белән түгел, безгә монда күңел белән эшләргә кирәк. Һәм Рамазанның да, уразаның да асылы ул бит менә шушы зикрләр, Аллаһны искә алулар, дугалар, бу бит элемтә. Бик күп кеше көндәлек тормышта Рамазан аена кадәр дингә аны кадәр якын түгел, менә шул намазны алыкмы, садакаларны алыкмы, башка нисмәтләрне алыкмы. Рамазан аенда гына менә шул дингә якынаю күренә кайбер кешеләрдә. Менә моңа ничек карыйсыз сез? Сез бу сорауны биргәндә минем авылда бер гаилә искә төште инде. Анда шундый бер гаилә бар иде. Аларның әтиләре ел буе салып йөри дә. Рамазан ае җитсә, каяндыр түбәтәен эзләп табып, тузаннарын кагып, кия, кулына дис бала, һәм бер көн калдырмый ураза тота. Аннарасан ураза гаетеннән соң яңадан инде теге тормышына китә иде. Менә бер караганда ул инде ничектер 200-лек кебек. Без бит Рамазанның куллары түгел, Аллаһның куллары инде. Икенче караганда бер ай буе алар рәхәтләнәләр иде. Балалары исерек әти күрмиләр, хатын-кыз исерек ир күрми, гел дугада әтиләре. Менә бу Рамазан, хәзерге сүз белән әйткәндә, ул курслар дип әйтәбез. Ул тренинг дип әйтәбез. Аллаһы Тәгалә чакыра безне бу елны менә 29 көнлек тренингка. Ул безне махсус диетага кертә. Кояш астында без ашарга тиеш түгел, шулай бит инде. Аннарысын менә без аңларга тиеш бер бик күпләр өчен кызганыч котлаулы сорауны җавап табарга тиеш. Ничек? Менә 80-90% халык ураза дигәч күз алдына нәрсә китерә башына? Ашаудан, эчүдән тыю. Аллаһы Тәгалә безне аш йөртергә теләсә, аңа ураза кирәкми. Алла сакласын, сәламәтлекне дә алып куярга мөмкин. Алла сакласын, менә бүген Африка илләрендә бер ашарга юк. Сәхәргә дә ашарга юк, ифтарга да юк. Хикмәт нәрсәдә? Аллаһы Тәгалә безне уразада чиста ипи һәм чиста судан да мәхрүм итеп, тыеп, без ипидән тыелып, өйрәнергә тиеш гынахлардан тыелырга. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсендә сезгә Рамазан аенда ураза тоту тиеш булды дигәч, ахырдан нәрсә дип өстәп куя, бәлки сез гынахтан саклана башларсыз ди. Менә бу тренинг дәврендә безнең күңелебез чистарып, без ипидән дә Аллаһ ризалыгы өчен тыелып, без өйрәнергә тиеш гынахлардан тыелырга. Мәсәлән, кайбер галимнәр язалар, сәйр ди, сәйр дигән сүз инде ул странный. Бар шундый ураза тотучылар ди, ипи белән судан тыелалар ди, үлгән кеше ите ашап авыз ачалар ди. Диндә үлгән кешенең итен ашау нәрсә? Кешенең гайбәтен сөйләү. Аллаһ Тәгалә әйтә, җирәнәсезме ди? Менә җирәнегез кешенең гайбәтен сөйләргә ди. Кемдер әйтә, бу бит дөрес ди. Мин бит алдамыйм ди. Дөресен сөйләү гайбәт. Ни өчен? Чөнки мин сезнең кимчелекне сөйләп нишлим, дәрәҗәгезне төшерәм. Кешенең каны, җаны, малы һәм дәрәҗәсе харам булып тора икенче берәүгә. Пәйгамбәрбез нәрсә дигән? Ике әйбердән кеше ураза тотмаса, ике әйбердән ураза тотуы кирәкми аның ди Аллаһка. Булар нәрсә? Дурфалык, грубость. Икенчесе әрләшү. Менә бу ике әйбердән ураза тотмый икән, ипи белән судан аның ураза тотуы Аллаһка кирәкми ди. Ураза тоту аш казаны, карын, тагын инде сүзләр китерим. Корсак уразасы түгел. Ураза тотканда кемдер әрләшергә, хәтта сезнең белән сугышырга тотынса, мин уразада дип әйтте. Гарәп телендә мин уразада дигән сүз, мин тыелам дигән сүз. Менә бу Аллаһның безгә үткәрә торган курслары безне бу айдан төзәтеп чыгарга тиеш. Әгәр дә без ураза аеннан соң да изгелекләр кылуны дәвам итәсебез килсә, демәк без тренингта уңышка ирештек. Әгәр дә кеше бетте ураза, ниһаят кытылдык дип яңадан үзенең гынахлы сүзләренә, тегенең белән әрләшә, моның белән әрләшә, ялган һәм башка гынахларга кайтса, кемдер яңадан хәмер эчә башлый, демәк
аның тренингі қабыл болмады. Мында әзірек сәнгать турында сөйләшәсем килә. Сөйәркә спектакле Камал театрында чыкты. Анда Ират иләнгән һәм аның сөйәркәсе бар. Алар инде озак еллар бергә йөриләр һәм бер мизгелдә сөйәркә уйлана башлый, нәрсә соң ул гынах. Без бит гынах кылабыз һәм безгә башка аралашырга кирәкми ди ул. Менә 10 ел дәвамында бу сөйәркәнең бер нинди дә сораулары тумаган инде һәм бу Иратның шулай ук. Һәм Ират аны Искәндәр Хайруллин башкара бу рольне. Гынах нәрсә соң ул дигән сорауга җавап эзләп чыгып китә. Һәм имам янына килә. Ул соравын бирә, гынах нәрсә соң ул ди. Әйтегез, нәрсә ул гынах? Кылырга ярамаган гамәлләрне кылу. Ашуланасыз мине. Нигә? Мен сезне біраз кимсітібірек сөйлешер бұлай. Алай сіз мені түгіл өзіңіздің кимсетіп, сымаған кісілерге башқаларға кимсетіп қарай. Ғафу етіңіз, яғни. Гынах нәрсә икәнен аңлата мулла һәм аннары ул үз ситуациясы турында сөйли. Менә шулай минем сөйәркәм бар. Мин аңлыйм бу гынах ди, ләкин хәзер нишләргә соң инде безгә ди. Мулла аңа әйтә, син миңа бу гынахыңны кылганчы килергә тиеш идең. Хәзер синең килүеңнең бер нинди дә мәгънәсе юк инде ди. Һәм әлбәттә бу спектакль, ләкин минем ул спектакльне караганда ниндидер шундый протест туды. Чын тормышта мулла янына, имам янына килеп буламы үзеңнең шундый проблемаң белән? Синең барган юлың дөрес булмаганны аңлавың бу эшнең 80%. Күп кеше ул сөйәркәсе белән яшәүнең гынах икәнен килеп сиңа сөйләсә дә, аның инде планнары бар башка сөйәркәләр янына барырга. Бу тәүбә түгел, бу тукран тәүбәсе диләр аны. Нәрсә күрә бу кеше аңлаган. Бу беренче мәсьәлә. Аңлау йөрәгең белән моның гынах икәнен. Теге сөйәркәнең дә ничә елданмы Аллаһы Тәгаләдән тауфик килеп, ул бит яшь баргач хикмәт килә башлый. Сине кулланалар, ә синең бер нинди хакың юк. Син хатын да түгел, син тормыш иптәше дә түгел. Ул аңлый, Аллаһ Тәгалә биргән. Менә бу аңлау ул инде тәүбәгә бик зур юл. Бу беренчедән. Икенчедән, бер кешене дә ярамый борып җибәрергә. Әллә нинди фәхишлек, бозыклыкка чумган анда хатын кызмы, әллә нинди бозыклыкка чумган ирме килә икән, ул никтер килгән бит. Никтер аның аяклары сиңа китергән. Шуңа күрә менә сүзебезнең башында мин шундый җөмләне әйткән идем, яңадан шул җөмләне кабатлыйм. Аллаһы Тәгалә япмаган ишекне ябырга ярамый. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә кайчан гына миңа кайтсагыз да, тәүбә итсәгез дә, мин сезне кабул итәм дип әйтә икән, безгә ул кешене юк син беткән кеше дип чыгарып җибәрергә ярамый. Кай вакыт менә синең каршыңда утырган шул син уйлаганча беткән кеше 1-2 елдан ул синнән изге кешегә әйләнергә мөмкин. Шулай тагын бер спектакль. Шулай Камал театрында тормышма бу спектакль. Ансана мин бардым. Спектакль барышында бер сәхнә уйнала һәм бер ханым олыгы яшьтә ул сәхнәгә йөгерә. Ул вакытта дыганы җыр итеп башкаралар. Һәм ул анда артистка кычкыра башлый, дип әйтсәм дә булай, ачулана башлый. Кем сезгә рөхсәт итте дыганы җыр итеп башкарырга дип. Исламда җыр, биюләр тыелган. Һәм менә дыганы җыр итеп башкаруга. Һәм менә бу ситуациягә сезнең карашыгыз нинди? Җыр һәм биюләр тыелган дигән әйбер, ул ничектер ул шундый мәсьәлә, аны гомум рәвештә әйтеп булмый. Борынгыдан мөселман халкы мөнәҗәтләр җырлаган. Менә минем дә аңа кагылышлы. Нәрсә ул мөнәҗәт? Мөнәҗәт ул гарәп сүзе. Ул синең, ул кылның хуҗасы белән сөйләшү. Дуга. Дугаларны, зикрләрне көйгә салып, әкрен генә Аллаһ Тәгалә белән сөйләшкәннәр. Мәсәлән, Коръән ул үзе ки. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Бу нәрсә ки түгелме? Бу ки түгелме? Ки.
Музыка мәсьәләсендә ике проблема бар. Бәхәсле әйбер җыр түгел, көй түгел. Әнинең сабыен йоклатканда әкрен генә көйләве, мәсәлән, мин кечкенә кызны йоклатканда, биргәнсең син миңа дип, әкрен генә шулай әни җырын җырлыйм. Ул шулай йоклап китә. Шуңа күрә көй түгел, ике әйбер бәхәсле. Беренчесе музыкаль инструментлар. Проблема музыка коралларында. Менә дини бәхәсләр бара, галимнәр җыр үзе гөнаһ димиләр. Акапелла булай икән, монда бер проблема юк, икенче шарт үтәлсә. Шуңа күрә без хәзер кирип китсәк, чыга алмыйбыз, ләкин бәхәс бара музыкаль инструментлар турында. Икенчесе эчтәлек. Җыр, Тукай ничек дигән, аклыкка илтә театр, шулай бит. Театрда, мәчеттә, мәктәптә, бакчада, мәдәнияттә илтергә тиеш әхлакка, азгынлыкка түгел. Мин бүгендә Салават абыйның да, Салават Закиевичның да кайбер җырларында вагазлар ишетәм. Эчтәлек яхшы булырга тиеш. Без берләшергә тиеш бу әйбердә. Менә монда әле мин бер әйбер өстәп әйтер идем, спектакль мәсьәләсендә дә һәм эстрада мәсьәләсендә дә. Безнең бар шушы пьесаларны язучылар. Мәсәлән, менә мин бик хөрмәт итәм инде Туфан абыйны, урын оҗмакта булсын, без аның белән шулай сөйләшеп утыра идек. Менә әгәр дә шушы җырларны язучылар, әгәр дә пьесаларны, спектакльләрне язучылар шушы эшләрен башкарганда без дин әһелләре белән бераз киңәшләшсәләр, спектакльнең эчтәлеге байыр иде. Тормышма бу ошамагандыр сезгә алайса. Ошады. Миңа ошады. Ну, кайбер 18+ урыннары бар иде инде. Гаяз Исхакый былай гына ачылмаган бит инде. Ул бит инде ничектер томаналык булган бит инде. Әле ул томаналык дини исеменнән барган бит. Русча ярамый, ниләр ярамый фәннәрне. Менә шуңа күрә бар критикага тортсаң урыннары бар инде, ләкин кызык җирләре дә күп. Менә берничә урында паузага басасы килде. Ни өчен критик буларак түгел? Менә бу урында менә шушы сүзне кыстырган булсак, урысча әйткәндә, глубина. Ул тәмнәрәк булыр. Чөнки бездә менә бу китапларда бездә бар әсәр дигән әсәр. Әсәр гарәп сүзе, из дигән сүз. Борынгыларның изләре күп бездә. Мәсәлән, пьеса язучы миңа урысча әйтәм инде, тызы бирә икән, менә мин аңа әзерләп куялам шундай әйберләрне. Әгәр дә без монда муллалар, музыка ярамый, сез җырчылар бөтенегез гореть вам в аду, кем әйтмешли, театрга без йөрмибез, бу гөнаһ дип, менә монда урталыкны алырга кирәк. Без җырчылар белән сугыша алмыйбыз. Алар безнең милләттәшләр. Аларның вагазына бүген кеше күбрәк килә безнең вагазга карый. Беркая китә алмыйбыз. Без блогерларны күпме генә сүгеп утырсак та, блогерның минбәре каршында 100 000 подписчик, ә безнекендә, минекендә 1 000 генә. Менә шуңа күрә без алар белән дуслашырга тиеш. Рамазан ае уңаеннан уздырылган бәйрәмнәрдә дә бит менә шул мөнәҗәтләр башкарыла һәм аларда музыкада кулланыла. Без үзебез менә Корбан фест, Рамазан фестларын үткәрәбез. Без тырышабыз музыкаль инструментлар кулланмаска. Ләкин хәзер шундай җырчыларда ничек әйтергә инде, хәйлә килеп чыкты шулай. Бәлки ул урысча әйтмәгән, в рамках дозволенного инде. Алар хәзер авыз белән ничек дип атала инде, мин оныттым исемен. Хәзер ул битбоксмы? Битбокс дип аталама. Мин бер көнне күрдем видео, һәм ул анда үзе битбокс ясый, үзе җырлый, һәм шундый видео ясаган инде, анда теге төрле коллаж белән җыелган. Һәм ул анда хәләл метод белән язылган җыр дигән. Мин бөтенләй аңламадым башта бу хәләл метод белән язылган җыр хәзер нәрсә икән инде ул дип. Менә ул аны инде шулай китереп куялар, инструментлар юк дип анда. Менә мәсәлән Марсель Вагызовның мин ничә җырын тыңлаган бар шулай. Алар махсус инструментларны алып, менә шулай урын-урыны белән нәрсәдер шулай кыстыралар да, ул инде ахырда шундый матур гына бер килеп чыга инде. Әсәр дип әйтегез. Бу мәчетне әле җирен мәрхүм
Сулейман Хазрат Зарипов йөри башлаган. Бу урында бабайлар инде йөри башлаган, зур мәчет салабыз дип, анда төрле сәбәпләр белән ничектер зур мәчет килеп чыкмаган инде, алар монда кичкенә генә бер мәчет куярга булганнар. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең бит инде үз планнары. Шул вакытта мин инде монда күчерәләр. Идел буе районы булгач, мин монда җаваплы бит инде. Карап йөрим объектларны. Һәм шунда мин килдем планеркага инде. Бабайлар инде миңа күрсәттеләр bütün планнарын, проектларын. Мин шулай тыныч кына чыгып карадым, bütün нәрсәне өйрәндем дә инде. Аннан соң бер сорау бирдем. Әйтәм, бабайлар, мин берәйберне аңлап бетермим. Монда шундый матур җир, шундый матур яңа йортлар, урман, сезнең мәчетегез авыл мәчете. Бу инде утка бераз гына май сипкән кебек булды. Ләрдә әйтәм, бабайлар, туктагыз әле, тынычланыгыз, мин бит сезнең дошман түгел. Мин сезгә ярдәм итәргә килдем. Миңа бер атна вакыт бирегез дидем. Мин шулай Илсураешка кирдем дә, әйтәм, менә Илсураеш шундый матур җир биргәнсез, 1 гектар җир монда. Бик узак бабайлар йөргәннәр, ләкин авыл мәчете салырга уйлыйлар. Ул аннан карады да инде, "Әйе, Йосыф, булай ярамый ди. Бу бит Казан ди." Менә икот начында Мусин, Дима һәм хатыны инде Лилия. Алар бергәләп шушы проектны эшләп Илсураешның өстәленә куйдылар икот начында. Шуннан соң инде Илсураеш әйтте, менә бу Казан мәчете диде. Бүгенге көндә инде Кул Шәрифтән кала, моны инде әйтергә була, иң зур мәчет дип. Булай халыкка хезмәт итә торган көндәлек мәчетләрнең бу Казанда иң зурысы дип әйтсәк була. Менә без кыйга барып җитәбез. Хәзер сез бу урын турында да сөйләргә теләгән идегез. Су бит инде ул, бигрәк тә пәйгамбәребез яшәгән җирлектә ул актуаль булган һәм иң саваплы садака пәйгамбәребез су садакасы дип ни өчен әйткән? Беренчедән, су көн саен кирәк. Сусыз беркем дә яши алмый. Икенчедән, Гарәп ярым утравында су ул проблема булган. Шулай бит, шуңа күрә пәйгамбәребез һәр вакыт кыйлар казыгыз, кешеләрнең суы булсын дип әйткән. Безнең инде үзебезнең Шишмә дигән проект бар. Без анда 30-га якынмы кыю эшләттек, шушы спонсорларны җәлеп итеп инде. Һәм без менә шушы архитектурага туры килгән иттереп, рәхмәт йөзеннән менә шушы эшне башкарып, бөтенесен кайнатып йөргән Гарәфи бабайыбыз, Аллага шөкер, исән сау, без Гарәфи кыйысы дип куярга булдык һәм Гарәфә көнендә ачтык. Монда кем тели шул кирип су алып чыгалар. Шамаиллары да, монда инде су турында барысы да. Менә бу мәйтхана инде безнең. Шу бит инде туганнар үлгәч нишләргә дә белми. Беренчедән, күп кеше белеп бетерми. Икенчедән, башка кайгы төшкәч баш эшләп бетерми. Белгән кешедән ота. Менә шуңа күрә без шушы хәлдә кешегә җиңеллек булсын дип, бу бинаны төзедек инде. Без аңа Ихсан дип исем бирдек. Ихсан изгелек дигән сүз инде. Ул безгә шалтырата икән, без инде урысча әйткәндә под ключ. Аларга ярдәм, без алар өчен уйларга тиеш. Кешенең ничектер эчендә горурлык калырга тиеш. Мин шундый матур җирдән узаттым әтиемне дип. Менә якындагы гына паркка чыктык. Мәчет янында ук бик рәхәт, аяз көн. Чаңгыларда ириләр биредә, үзегез еш чыгасызмы бирегә? Чаңгыда бик еш йөрмим, кызганыч. Заманында разряд та бар иде. Булай җәяү йөрергә тырышам. Табигатьнең матурлыгы, менә әйтәләр бит, классика әдәбиятта. Без үскәндә, телефоннар чыкканда, телефон кичкенәрәк булган сайын, это было круто, текәрәк иде. Хәзер телефоннар үзгәрде, зуррак булган сайын, яхшы шулай бит. Ләкин менә бу матурлык бәлки 10 елдан ул ничектер һавада гына булыр. Менә бу ул һәр вакыт калачак. Чөнки аны Аллаһ Тәгалә биргән. Шуңа күрә Коръәндә дә Аллаһ Тәгалә карагыз ди күкләргә ди. Табырсызмы берәр ярык ди. Менә ремонт ясыйлар, отделочниклар. Барыбер табасың нәрсәдер. Аллаһ Тәгалә әйтә, бер ярык тапмасыз ди. Карагыз ди агачларга ди. Карагыз, менә шуңа күрә кеше табигатькә якын булырга тиеш. Хәзер инде кабат әзрәк Рамазан ае темасына кирип, минем әле тагын кызыксындырган сорауларым калды. Сәхәргә уянмыйча уразага кирү саналамы? Сәхәр ашау уразаның шарты түгел. Сәхәрдәге дуга һәм ифтардагы дуга мәҗбүри түгел. Ул дугаларны укымасаң да, ул дугаларны белмәсәң дә уразаң дөрес. Бүген йокларга ятканда аның нияте, намерение бар икән, иртәгә ураза тутам дип, һәм ул төрле сәбәп белән сәхәрне йоклап калса, ул кеше уразасын тота. Бер нинди дә уразага зыян килмәй. Ләкин пәйгамбәребез нәрсә диде? Сәхәр ашагыз, чөнки сәхәрдә бәрәкәт бар диде. Сәхәр вакыты ул дуга вакыты.
Менә әгәр дә дугалар кабул була торган вакытларны санап китсәк, номер 1 сәхәр. Сәхәр вакытында ашау гына түгел, дугалар кылырга кирәк, чөнки алар кабул була. Андый практика юк кебек, күбрәк менә Төркиядә бар ул, мәсәлән, ашханәләр, кафелар үзләренең графикларын үзгәртә. Мәсәлән, кичке якта гына ачыла. Менә бездә дә андый практика кирәкме, ничек саныйсыз? Практик яктан караганда, безнең менә приют человека дигән оешмабыз бар, без кешеләрне ашатабыз. Без анда да графикны үзгәртәбез. Без көндез тараткан ризыкны кичке якка калдырабыз. Булай без эшлибез бик күп кафелар белән. Күпчелек халал кафелар алар графикны үзгәртәләр. Алар көндез ашатмыйлар. Димәк, сездә графикны үзгәртү яклы. Миндә графикны үзгәртү яклы, һәр хәлдә бу кайбер каршылыклы фикерләр булса да. Бу сорауны да бик еш бирәләр. Ураза тотканда ялгыш кына су ичеп җибәрсәң яисә нәрсәдер ашап куйсаң, алга таба нишләргә? Пәйгамбәрбез әйткән, әгәр дә берегез ураза тотканда онытып ашаса һәм эчсә, әлхәмдүлилләh, Аллаһ мине ашатты, эчертте дип уразасын дәвам итсен ди. Искә төшкәч тә туктый. Һәм уразасын дәвам итә. Мөселманнарга әҗәткә акча алырга ярамый, ләкин шулай да хәзер менә төрле хәләл ипотекалар, хәләл кредитлар, хәләл банк карточкалары ачылды. Сезнеңчә, моның шуннан да дини калыпларга, шул хәләлгә бәйләнеше бармы, яисә бу инде маркетингма күбрәк? Менә 90-нчы елларда хәләл колбаса ясап, исланган копченый, шуны беренче тапкыр сата башлаганнар. Менә булды заманы, без сөендек, шатлана идек хәләл колбаса ясый башлаганга. Бүген без хәләл кредитование, хәләл финанслар турында сөйләшәбез. Бу безнең, димәк, өммәтебез үсә, димәк, алга китә. Һәм илнең алдынгы банкларда аңлый башлады, мөселманнар арта бит. Аларга харам булган кредит ярамый. Әҗәткә акча алырга ярамый дигән җир юк. Әйе, мөселман кешесе тырышырга тиеш әҗәт алмаска. Ни өчен? Чөнки пәйгамбәрбез әйткән, әҗәт ул элмәк. Булдыра алмыйсың икән бүген кыйммәтле машина алырга. Арзаннан ал. Ләкин әҗәтең булмасын. Чөнки теге дөньяга әҗәтле килеш китсәң, башың бетте. Банктагы кредит безгә харам, чөнки акчаны акчага сатырга ярамый. Мәсәлән, алар банк нәрсә эшли? Ул сиңа миллион сум бирә дә, шушы миллион сумны миңа миллион ярым итеп кайтар дип әйтә. Бу ярамый. Хәләл кредитованиянең аның системасы башка. Мин машина алам, банк аша. Банк нишләргә тиеш? 1 миллион торган машинаны ул үзенә ала. Һәм сиңа 3 елга миллион ярымга сата. Монсы ярый. Мәсәлән, сез бизнес ясыйсыз, мин инвестор. Сез әйтәсез, Юсуф, миңа давай бир әле 1 миллион акча. Мин акча эшлим. Әйдәгез, мин сезгә 1 миллион бирәм. Без прибыльне икегә бүләбез. Сез миңа 1 миллионны кайтарасыз кире. Ләкин прибыльдән, табыштан 50%, 40%, 30%, ансын без сөйләшәбез. Сез миңа кайтарасыз. Монда риск уртак. Банк рисковать итмей. Бәлки син бөтенләй янырсың. Ә менә монда гаделлек бар. Мин инвестор, урысча әйткәндә, заинтересован, сезнең прибыль күбрәк булсын. Сез ул мин биргән 1 миллионнан эшлисез икән чиста 500 мең, 250-сен миңа бирәсез, яки 200-ен миңа, 100-ен үзегезгә. Ничек килешәбез? Әгәр дә сез эшлисез икән 1 миллион, мин күбрәк алам. Шулай бит? Гаделлек. Сез дә аласыз, без дә алабыз. Менә аның аермасы шунда. Хәзер менә шул бизнес ифтарлары бар, фэшн ифтарлары бар. Бу шулай күбрәк бизнес һәм маркетинг чараларына әйләнмиме? Аны без дә ишетәбез инде, менә нәрсә кирәк ул бизнес ифтарлар дип. Беренчедән без әйдәгез ифтарның төп максатын өйрәнеп китик. Чөнки менә мәсәлән без күп кешене ифтарга чакырабыз, алар әйтәләр, безнең өйдә ашарга бар диләр. Ифтар ул хәерчеләрне ашату түгел. Хикмәт нәрсәдә? Пәйгамбәрбез әйткән, bir ураза тотучыга авыз ачтырсаң, ул ураза тотучы көне буе күпме савап җыйса, ул сиңа бонусым килә дигән. Мәсәлән, син 10 кешегә авыз ачтырдың, синең үзеңнең бер көн, тагын 10 көн, 11 көн кебек языла. Без җыелабыз, үзебезнең мәчет мәхәлләсе белән ифтарда сөйләшеп утырабыз. Мәчетнең хәлләрен сөйләшәбез. Шул ук форматта сәүдәгәрләр, бизнесменнар җыела.
Шул ук форматта каядыр блогерлар җыела. Шул ук форматта менә без мәсәлән газета редакцияләре белән җыелабыз, телевидениелар белән җыелабыз. Шулай бит инде. Без ифтарда дуга кылу белән бергә, Коръан уку белән бергә сөйләшәбез планнарны. Бу очрашырга да, әле очрашырга һәм бер фикердәшләрне табырга да бер сәбәп. Әлбәттә, шуңа күрә мин үзем бик хоплыйм тематик ифтарларны. Бер күрешү үзе бер гомер, кунакка йөришү, аралашу кирәк. Һәм инде сез әле генә сөйләгәнегез буенча, миндер саңладым, син ураза тотмасаң да ифтарга барырга мөмкинсең. Әгәр дә хуҗа сине чакырган икән, демәк ул син булганга чакырган инде. Башка дин кешеләре без бит аларны һәр чакырабыз икән үзебезгә кунакка. Без бит аларга әйдәгез бөтенегездә уразага керегез дип әйтә алмыйбыз. Аларның үзләренең уразалары. Алар безгә килсәләр, алар безнең кунак инде. Шуңа күрә без бит инде аралашып яшәргә тиеш. Бик зур рәхмәт бүгенге сөйләшү өчен һәм безнең сорауларга җавап биргәнегез өчен. Рәхмәт үзегезгә. Исән сау булыгыз.